Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне бүген мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Бүгенге чыгарылышта без сезгә "Уйнагыз гармоннар" дип исемләнгән тапшыруның чираттагысын карарга тәкъдим итәбез. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Исәнмесез? Татарстанның атказанган артисты, Казан дәүләт мәдәният институты мөгаллиме Наил Сәгъдиев һәм мин Азия Батырханова сезне "Уйнагыз гармоннар" дип исемләнгән тапшыруда сәламлибез. Узган атналарда без сезне актаныш гармунчылар белән таныштырдык. Наил, бүген без кайсы районга юл тотарбыз икән? Әзилә, хәр мин сиңа бер көй уйныйм. Менә шул көйдә кайсы район турында җырланганны белсәң, менә шушы районга барабыз. Тамашачыларыбыз бу җырны беренче нотадан уктанып алганнардыр. Айдар Ганимов башкаруында "Саба минем гүзәл ягым" дигән җыр бит бу. Шулай шул. Димәк, сабага юл тотабыз. Киттек. Киттек. Саба минем гүзәл ягым, бу киңлекләр байрамым. Исәнмесез, абый. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Алтын улы кызларым, мәңге сөнмәс йолдызларым, сезгә минем йөрәк җырларым. Юлбат авылының гармуннар ядкарханәсе дә дисәк була, чынлап та монда нәрсә генә юк һәм бу бер нәселнең гармуннары. Гүзәл ханым, сөйләп киттегез әле. Менә моның тарихын, гомумән кайлардан килде бу гармуннар? Бу безнең Хузин нәселләреннән киткән Фатхриевлар, Шамсиевлар, Фатхрахмановлар гаиләсендә булган гармуннар җыелды монда. Монсы инде безнең Габдрахман бабайныкы, үзебезнең сәнгать җитәкчесе Шамсиев Булат уйнап үскән, уйнап эшләгән, эшендә дә куллана. Гомумән шын гармунчы ул безнең устазы, авылның устазы. Монсы менә минем лично үземне әтидән калганы. Әтидән истәлеккә, мин инде гармунда уйнамасам да истәлеккә саклыйм, барыбер гармунчылар гаиләсеннән булгач инде. Монда бирелгән әти колы сиңгән, әти колы сиңгән. Монда инде уйнарга өйрәнгән гармунчылар, истәлеккә калган гармунчылар. Менә монда тагын бик нык истәлекле ике гармун бар. Менә шушысы беренчесе. Монсын Рөстәм әфәнде безнең бик якынрак сезгә әйтеп үтәр үзе. Рөстәм әфәнде кайдан килде бу гармун сезгә? Бу баянның тарихы бик үзенчәлекле. Безнең Казанда туганыбызның тормыш иптәше Искәндәров Хайдар абый гармун ясау остасы булган. Бүгенге көндә аның балалары Илдар абый исән-сау гомер итеп яталар һәм шушы гармунны мин шулардан алып кайттым, бер истәлек иттереп. Инде яңадан менә бу. Бу Тальян гармунга килсәк, бу Тальян гармунны 76 елны безнең әтиебез Рухубаян Шәмәлдән бистәсендә заказ биреп ясатып алды. Менә кызганычка каршы мин ул кешене Шәмәлдән нәрдән сорашып карадым, әмма ләкин гармун ясау остасы турында бер информация алып булмады. Факт аны Шәмәлдәндә эшләтеп алып кайткан гармун. Бу вакытта хайран гына бәяләргә, суммаларга төшереп ясатып алып кайтты дигән. Чынлап та. Бик уйныдыр гармунда. Гомумән кайда да саклана булар, менә буларның һәрбер теге идея саклыйсызмы, әллә махсус шундый бер теге урыны бармы аның? Безнең инде әзрәк ниткән сәнгатьтә кулланган гармуннар клубта да саклана, үзебездә мәдәният йортында. Кулланылышта дип әйтик. Кулланылышта да бар, инде кайсы берсе чынлап истәлек итеп гаиләләрендә саклыйлар. Истәлеккә өлкәннәрдән калган булгач, гаиләләрендә бик кадерләп кенә тоталар. Без шулай төрле проектларда катнашкан вакытларда җыеп алабыз, әзрәк хәстәрләп барлап алабыз аларны.
кузгатып алалар, тузан туздырып тормыйлар. Нәмәсе иң мөһиме, чөнки гармун моңнары алар һәр вакыт, һәр даим яңгырап торырга тиешле бит. Hürmetli tomoshabchilar, Ildar Safiulin. Ildar abay, nechik hallariz? Alloh shukr, yaray, hebat. Ildar abay, nega bayon? Nega gitara tug'il, nega quray tug'il, nega mana bayon, garmon? Bayonda o'ynamning sababi mening bizning birinchi bugun gel qonaqqa bir-birisi bilan yurishlar. Atilar endi garmon o'ynarga kelgan, menga ularda 2 yosh, 3 yosh bo'lgandir endi. Şu vaqtda men Ruhul Bayan abinin mərhum aның oynauına etiler bilan oynab oturğaçqa bek qiziqqaным endi. Şunda Ruhul Bayan abiga kelib, meni garmonda үйрәтәләр Ruhul Bayan abi дигәнем endi. Bu menga endi garmonның менә шушы 4-8 телендә авыл көен тиз генә өйрәнеп куйсаң мен килгәнче, мен сине сразу өйрәтеп куям дип әйтәдергән инде, әйткәне. Мен шуннан кызыксынып, әтидән инде, әти ничек әле, өйрәт инде тегене Ruhul Bayan'a килгәнче дип, менә Ruhul Bayan абының шушы безнең нәселнең этәргече булып, Ruhul Bayan abi тора минем гармонда уйнарга, ул атта башта гармонда өйрәндем инде. Аннары җылый әтигә баян алдырттым инде. Ул баян тора инде тоже истәлек булып. Тимәрхунның менә шул баяннан, гармоннан баянга шулай уйнадык инде. Нәселдә бик күп безнең менә беренче буын, менә без әле 3нче буын. Безнең 3нче буында да гына әле почти бөтенебез гармонда уйныйбыз. Менә Әби бабай туганнары. Инде алдагы 2нче буын, алар инде абсолютно 80% дип әйтергә кирәк инде, алар баянда гармонда уйныйлар. Безнең нәселдә генә түгел, авылда бик күп гармончылар, баянчылар менә бик күп инде 35 баянчы, гармончы бар иде безнең авылда. Кичкенә генә авыл булса да, шул хәтле ул нәсел шулай килгән. Безнең нәсел шулай. Менә мин шулай дип уйлыйм инде. Нәселебездә безнең гармон уйнаган кешеләр бик әз. Ildar abay, мен ишеттем, сез җырларын да язасыз үзегез. Менә Саба районында яшьрәк вакытта язган җырлардан инде сондык төбендә ятып калганнары булды инде, чыкмады инде ул халык арасына. Менә тыңлап карасагыз. Әйдәгез бер, әйе. Soğuklardan otlıysan bitinde bugünde avılımdan turmuş şarkılarım söndürmegez dostları mengege tuğup uzken avılımda kolalarda ülkelerde Çitillerde don kazanğan yigitlerin kızların var senin de tuğup uzken avılımda kolalarda ülkelerde tübeklerde çitillerde don kazanğan yigitlerin kızların var senin de. Aferin Ildar abay. Zengere kulemegene kiyesin ele yeşile bulunlardan utesi bulun şeşkeleri oy kayıcı yacıya Gönlümüz sağlıp şula
чешкелері, ой хай жия, кімні сағынып шулай күтесің. Шулай. Шулай, Рустам абай, шулай. Шынлап та менә бу җырны тыңлаганда бер төрле тыңлыйсың, әйме? Әгәр дә әйлә сиңа багышлап җырласалар, бөтенләй башка төсмер ала икән. Шулай бит. Сүздә юк, аны кемгәдер багышлап җырласаң, уйнау да икенче. Рустам абай, шынлап та менә искиткеч матур итеп уйнадыгыз. Һәм менә без әле сезнең белән сөйләшеп алган идек, бу сезнең иң яраткан җырыгыз икән. Әлбәттә, Нәрсә белән бәйле бу? Беренче яшьлектәге мәхәббәт хисләре белән. Улгайган саен бит инде тормышка икенче төрле карый башлыйсың, гаиләгә икенче төрле карыйсың, тормыш иптәшеңә икенче карыйсың. Акыл керә генә. Шуннан соң инде күңелдә менә ниндидә бер җыр йөрәккә килеп керә. Менә ул җыр йөрәккә килеп керсә, аны уйнап та була, җырлап та була. Менә кайсы бер вакытта әйтәләр бит, шушы җырны җырлады. Юк, җырлап булмый. Менә күңелгә кергән, менә шушы инде әлбәттә иң беренче мәхәббәт хисләре белән, шулар белән бәйледер инде. Менә гармунны кулга алгач нинди хисләр кичерәсез гадәттә? Иң беренчесе гармунны кулга алганнан соң бер кат тынычланып китәсең. Бер кат яшьлегеңә кайтасың. Бер кат күктән җиргә төшеп тормышка кайтасың. Чөнки без бит инде күп вакыт дөнья куабыз. Теге җыр бар бит әле Булат Нигъмәтуллин җырлый, хәтерем ялгышмаса, әллә дөнья безне, әллә без дөньяны арттан куа. Узып китәргә дип. Менә шуның шикелле дөнья куабыз бит. Менә гармунны тотканнан соң әсәрәк кенә үзебезнең элекке әтиләребез искә төшә, бабайларыбыз искә төшә барсындагы. Дөресен әйткәндә тормышка чын барлыкка кайтара торган корал бу, уен коралы. Беләсезме, сез фәлсәфәче һәм шагыйрь кебек сөйлисез. Рәхмәт. Һөнәрегез буенча сез? Мен һөнәрем буенча укытучы, Саба аграр көллиятында укытам. Шу, бүгенге көндә. Димәк, үзегез укытучы, ләкин тормышыгызда гармун барыбер мөһим роль уйный, шулай бит? Концертларда да катнашабыз булай, чөнки инде кеше бит инде сәнгатьтән аерылмаска тиеш. Бүгенге көндә менә гармунны ничектер халыкка күрсәтү бик кирәк. Менә игътибар итсәгез, туйларда да бит хәзер туйга тамада шакырабыз да, концерт карап утырабыз. Бәлки менә бит инде гармун һәр табын артында утырган кешеләр, бер җырлап та булмады. Элек бит ул шулай булган. Элек бит инде туйларда иң төп кеше кияү белән кәләш һәм гармунчы булган. Әлбәттә, гармунчының урыны һәр вакыт түлдә булган. Әле бит әле генә түгел. Гармунчы бит һәр вакыт ялындырып йөргән. Аны кияргә кирәк. Менә шулай бит инде. Сез ялындырып йөрдегезме? Юк, минем үземне ялындыра торган түгел. Әйтсәләр әйдә хәзерлемдән, чөнки әйткәндә барырга кирәк, шакырганда барырга кирәк. Дөрес фикер. Чынлап та менә бик матур фикерләр әйттегез. Гармун турында һәм гомумән гармун алгачтан чынлап та кеше ул яшьлегенә кайта. Әлбәттә, җиргә кайта, яшьлегенә кайта. Чөнки без бит инде халыкның, бу безнең татар халкының милли хәзинәсе бит инде әлбәттә. Һәм аны сакларга кирәк тә. Без сакламасак кем саклый? Бик матур фикерләр. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм әфәнде. Хөрмәтле тамашачылар, Талип һәм Булат Шамсиевлар. Сез бер туганнармы? Бер туганнар. Безнең
яш айырмасы 3 яш. Мен өлкән уртан синде без 3 брат булай. Һәрберебезнең 3 яш айырма. Бу гармоннарга, баяннарга мәхәббәте кайдан килде ул сезгә? Гармоннарга, баяннарга мәхәббәт безнең әтидә уйныйдыр, әтинең абыйсы бик оста уйныйдыр гармонда да, тальянда. Шулардан килгәндер инде. Ул бер ничә 4нче классларны бетергәч менә минем үземә инде ул бер ни шикелле килеп керде. Ул менә өйгә кайтып тиз генә гармонны тотып гармонда уйныйсы килә менә өйрәнгән вакытларда. Шундай бер шир дип әйтимме соң инде. Сез балачакта ничек булгандыр минемчә? Бер гармон икегезгә шул гармон өчен талаштыгыз микән, сугыштыгыз микән сез? Или ничек булды ул? Гармон өчен дип мин күбрәк уйнадым инде. Талибныкә шул үз көенәрәк, шулайрак нитебрәк өйрәнде. Абый белән без бер тирә уйнадык. Ул төзе бик оста уйный. Мин инде үземнең гармонда уйный башлаган вакытларны әйтеп китәсем килә. Абыйлар икесе дә гармонда, баянда уйныйлар. Әтинең абыйсы Харун абый бик оста гармончы, тальянчы иде. Инде мине әрләй, менә ике абыйың гармонда уйный, син гармонда уйнамыйсың. Шуннан инде мин бәләкәйрәк, төпчек бала әдрәк иркәрәк тә була, җылыгарак та була бит. Җылый Булат абый гармонда өйрәт инде. Шуннан әпипәне, алмагачларын телгә гармонны телләренә пластилин ябыштырып язып, өйрәткәләп карадылар. Әмма дә ләкин мин ул вакытта уйнап китә алмаган нәрсәдер. Соңга табарак инде мәктәп елларында, мәктәпләрне бетергәндә 9нчы, 10нчы классларда укыганда әдрәк кызыксынып, клуб тирәсендә гармонда уйнарга өйрәнеп, нидә баянда әзрәк шыгыртатып өйрәнергә туры килде. Менә хөрмәтле дуслар, нәрсә дип әйтәсе килә, менә шул гармон моннары алда туктамасын, нәселләр белән менә уйнасыннар егетләр, кызлар безнең. Уйнагыз, гармоннар! Утырып, гармон тотып әле йөргән юк иде Куддус абый. Рәхмәт сезгә бик зур. Менә инде сезнең гармоныгызны саклап бардым. Шуңа күрә хәзер тапшырам сезгә, чөнки ул сездә торырга тиеш, шулай бит. Куддус абый чынлап менә бик күңелле итеп сөйләшеп бардык. Гомерегезне тракторда эшләүгә багышлагансыз икән, әйме? Ничә ел эшләдегез? Тамашачыларыбызга да таныштырып китегез әле. 45 ел инде. 77-дән бирле, 78-дән 77-дә укырга кирдем. Ул тракторчылыкка 78-дә эшли башладым. 45 ел. 45 ел. Авыл сулышын тоеп яшәдегез инде, әйме? Һәм гомерегез буе гармон сезнең белән бергә булды, шулай? Аерылмадык инде гармоннан. Туйлар, сүрәннәр барсы да шул авылда минем белән узды. Яш вакытта. Берәр атналап сүрән уздырадыр. Бер көнне бер яшьти, бер көнне бер яшьти китә. Миннән улларны узаттык. Аннан соң туйлар китте. Һәрбер туй шундай ниләр узды инде, бәйрәмнәр. Димәк, сезнең урыныгыз гел түрдә булды инде, әйме Куддус абый? Шулай инде. Чөнки гармончыларны бездә бик яраталар, үзегез беләсез. Менә сүрән салларда. Чөнки бу минем өчен чынлап та бик талсык, мин моны хәтта белмим дә, нинди җырлар җырлый идегез? Элек нәрсә нинди җыр ишетелә, яңа җыр, шуны өйрәтәләр инде кызлар. Әйдә клубка чыгып утыруга, әйдә җырлыйбыз. Менә радиодан ишетәләр дә шул җырны өйрәнергә инде обязательно. Без үскәндә үскән идек, тал тамырлар кебек, үсеп җиткәч таралышты кыш балалар кебек, үсеп җиткәч таралышты кыш балалар кебек. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сандугачлары, сайрый юлат яшьләре. Авылларда гармон моңы
качанда тынмасын. Уйнагыз, гармуннар! Уйнагыз гармоннар тапшыру Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән эфирга чыкты. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.